Hürmetli тамашачылар, Кайнар Татарстан сәламнәре юлы мин сезгә Туган тел телеканалының сертификат тапшыруының авторы һәм алып баручысы Роза Хайруллина. Бүген шундый бәхетле хисләр тантана итә һәммәбезнең күңелләрендә, чөнки без Туган тел телеканалы беренче тапкыр Ярчаллы шәһәрендә урнашкан Сара Садыкова концертлар залында зур кеше тамаша куярга ашкынып килдек. Әлбәттә, шушы сәхнәнең үзәгендә бүген иң яхшы Башкортстан һәм Татарстан Республикасында яшәүче җырчылар һәм Туган тел телеканалының алып баручылары барысы бергә бер майданда көчле мотор концерт куярга дәртләнеп килеп җиттек, дусларым. Шуңа күрә сез дә якынрак килегез телеэкраннар янәшәсенә. Бик матур кызу репортажымны сезгә инде мин зур мәхәббәт хисләре белән эшләргә керештем. Исәнмесез кызлар? Ничек хәлләрегез сезнең? Аллага шөкер. Исәнмесез? Исәнмесез? Сез бүген концертка ни өчен килдегез? Җырлар тыңларга. Безнең Туган тел телеканалының беренче тапкыр оештырылган концерты Ярчаллыда бүген, әйме? Кайсы җырчыны сез бигрәк тә күрергә дип килдегез? Да яратам. Күңелләр күтәрелеп китте. Үзегезгә зур рәхмәт. Без сезгә матур кичләр телибез. Сезгә дә рәхмәт бик зур итеп. Эшегездә зур уңышлар. Артистлар бүлмәсе. Димәк инде сез яраткан гримеркаларга чакырам, дуслар, барыгызны да. Кемнәр бар монда, кемнәр бар? Вау, карагыз әле, дуслар, монда. Монда. Сез шушы костюмнар белән бүген хәзер сәхнәгә чыгасызмы, исәнмесез? Да, исәнмесез, конечно. Бу дизайнерлар иҗат иткән костюмнармы бу, Эльвира? Сез үзегез шулай төркемгә булдырдыгызмы бу костюмнарны? Это специальные костюмы мы заказывали, нам делали, полностью обшивали стразами, приклеивали 2 месяца. Нәрсәне аңлатагым менә бу костюмның мәгънәсе, иштәлеге бармы сез менә? Бардыр бит инде. Хорошо блестеть на сцене. Димәк, ялтырайчак. Подчеркивать фигуру. Белүебезчә инде Эльвира Малышева, дусларым, сезгә төшерәм. Безнең Туган тел проектларында инде ул беренче тапкыр чыгышлар ясаган иде. Сез үзегезнең иҗатыгызга бер дә акчаны жәлләмисез, әйме, чөнки ул сезнең бик бар, сез үзегезне яратасыз, рәхәтләнеп акчагызны клиплар төшерергә дә кулланасыз, әйме, бик мул гына һәм костюмнарга да. Гомумән менә иҗат нәрсәсе ул сезнең өчен, Эльвира? Мне очень нравится петь, выступать, привносить что-то новое в татарскую эстраду, чтобы она нравилась также не просто старшему поколению, чтобы современная молодежь тоже, значит, смотрела, участвовала, и чтобы эта сфера деятельности расширялась. Именно татарское пение, современные веяния, чтобы это все развивалось. Зифа апа папкаларын тоткан, чөнки бүген шулай ук аның бик җаваплы чыгышлары көтелә. Җырларга да кирәк, алып та бара кирәк. Әмма Зифа апа, мөмкин мин байрак сезнең янәшәгезгә утырам. Беренчедән, кәефләрегез яхшы булсын, хәерле кичләр сезгә. Ай яхшы кәефләр яхшы. Шаллыга килгәндә һәр вакыт кәеф яхшы. Биредән кояш чыккан кебек, Шаллыны мин бик яратам. Минем җырларым Хәния заманыннан Шаллыда яшәгән чагыннан киң таралып яңгырап торган ил бит ул Шаллы. Татарыбызның шундый татар моңын, татар телен саклап торган бик матур күңелле халыкны туплаган җирлек. Шуңа күрә сәлам юллыйм, рәхмәт әйтәм һәм безнең инде төрле регионнарга, төрле өлкәләргә үзенең тавышын, авазын биреп торган туган телебезне мин һәр даим килгәндә сорыйм, җавап бирәләр, дәррәү алкышлап, без карыйбыз, без яратабыз туган телне дип. Шуңа күрә бүген инде без туган теленең командасы белән, хезмәттәшләрем, коллегалар белән, йолдызлар белән тагын да бер тапкыр телеканалга якынайту юлларын эзләп биредәбез. Шулай дип, уңышларына телибез бүгенге кичкә.
достар, сертификат тапшыруы үзенең эшен тәмләп, яхшылап безнең өчен дәвам итә. Әлеге мизгелләрдә репетициялар дәвам итә. Менә хәзер инде берәмләп киенәбез, әзерләнәбез. Әлеге вакытта гүзәл үзенең җырын кабатлый. Дусларым, шулай репетиция мизгелләреннән башлап концерт ахырына хәтлек без сезгә иң тәмле, иң эксклюзив кадрларны һәрвакыт төшереп барырга вәгъдә бирәбез. Мин тапшырның авторы һәм алып баручысы Роза Хәйруллина сезгә һәрвакыт күтәренке кәефләр телим. Киттек. Тагын кемнәрне сезгә күрсәтү мөмкинчелеге бармы икән? Менә дуслар, Ләйлә Галиева үзе утыра монда. Мин монда синең янашыңа утырсам барымы, Ләйлә? Хәерле кичләр. Хәерле кичләр. Без инде бергә килдек, Ләйлә белән бер автобусдаймы. Ләйлә, ничә сәгатең йоклап килдең? 4 сәгать килдек бит инде, шул 3 сәгатен йоклап килгәнбездер. Син гомумән тормышта йокларга яратасыңмы? Шуннан да күп йоклыйм. Кичтән йоклый алмыйм, көндез менә йокларга мөмкин. Көндез, иртән йокларга яратам. Машинада инде тем более автобусларда. Ул кичтән йокларга иртә ята алмаганлык, ул бөтен иҗат кешесенә дә хастыр инде, Ләйлә. Рөстәм дә шулаймы? Юк, Рөстәм ансы Аллага шөкер, иртәрәк ята, ул иртән тора, намазга тора бит инде. Мин инде шул концерттан соң ничектер менә адреналин драйв алып кайтасың бит инде, драйвлар. И вот ничектер сүнеп булмый, рискка гына. Шуңа вакыт үтә. Без уңышлар телибез, шулай ук Ләйләгә. Аларның бүген бик матур чыгышлары көтелә, әлбәттә, дуэт чыгышлары Рөстәм белән. Киттек алга таба, дуслар. Егетләр репетицияларын монда башладылар. Егетләр, сез китмәгез, утырыгыз, сез безгә бердә куңайшаламыз. Бу Ишат Сафин була, дуслар, сез аны беләсез күпләрегез. Мирхат Гайсин, ул бигрәк Мирхат, син булай да буең белән кыскаймы? Бунда мәгәч. Сәхнәгә чыга бара. Кич, хәерле дуслар. Наоборот. Хәерле кич, хөрмәтле. Хәерле сәгатьтә мәҗәгать. Җәмәгать. Бүген егетләрнең җилкәсендә шулай бик зур бурыч. Алар бүгенге концертның иң җаваплы өлешләрендә алып баручы буласыз, әйме? Бу нәрсә Рөстәм? Нинди син нинди фирма белән шөгыльләнәсез, кулланасыз, нинди фирма? Белгән инде Магнит косметикта беренче нәрсә. Теге 20нче числода баргансыздыр, сез 20% скидка көненә, әйме? Юк, андай скидкалар артыннан бик йөрмәйбез. Вакыт юкмы ни? Кырынырга вакыт юк, менә бит. Нәрсә эшләп үтәсең синең көнең, Рөстәм? Ой. Әзерләнеп. Яшен торырга кирәк. Ана Ишат Япаров килеп керде әле безнең гримеркага. Бик шундый тыныч кына, ул уйларына бик батып кына. Репетиция эшләп йөрим дигәндә инде бүгенге концертны әзрәк кына алып барырга куштылар. Мин дә теге туйлар, юбилейлар алып барганым бар, концертларны бик сирәк алып барам. Дукынанасың. Әзрәк кына дулкынлы бар. Нәрсә баса синең дукынану хисләре? Сизәсезме, тавышлар калтырый, тавышлар бик низко сөйли. Әллә Фидан Гафаров килдеме икән дип уйлап карам. Уңышлар телибез без сиңа дукынанма, борчылма, барса яхшы булыр дип. Миңа да уңышлар телә әле. Әлбәттә, инде Роза сиңа да уңышлар телибез дәймен. Ну син молодец. Синең барса килеп чыгачак. Алла бирсә, амин, синеке дә шулай булсын, Алла бирсә. Амин. Киләсе гримеркага да сезне чакырам, дусларым. Кемнәр бар икән? Безнең монда инде концерт башланырга берничә минут кына калды. Алай булга карамастан безнең инде уралашасы килә артистларыбыз белән. Альбина Килзиярова, минем янәшәмдә, минем хезмәттәшем Туган тел телеканалының. Сәлам. Альбина, сөйли башларга мәйтәм тамашачыларга исәрләрне төшерәм. Туган тел телеканалының җырым сиңа кадерем тапшыруның башкорт телендәге алып баручысы. Бүген Альбинаның аның айрыша бер үзенә генә хас вакыйгасы булды, әйме? Ул бик шундый көтелмәгән җирләрдән килмәс җиреннән килеп җитте. Альбина, үзең сөйлә әле. Кызык бит тамашачыларга. Хөрмәтле тамашачылар, хәерле сәгатьтә ысуллап та минең әле генә Өфөләрдә концерт булып, Благовар районында, үдебезнең яктарда инде Башкортстанда килеп җитәлмәсмен дип уйлаган. Афишалар бар бит инде, без игълан ителгән, килергә тиешмен.
хатта күз яшьләре килеп сыкты, мен әйтәм бараһым килә ярсаллыга. И шулай итеп безнең инде концерт иртәрәк бетеп, мин тиз генә машина табып, артистлардан артта калһам да концертка хуңламай килеп йеттем. Аллага шөкер. Без сине күрүгә бик шатбыз. Альбина, менә 2 сәгать аерма булуы да ике республика арасында, әйме безгә бик яхшы, уңайлы ул Башкортстаннар өчен. Бик уңайлы булды. Шуңа күрә без бүген Альбина алып та барабыз бит инде, әйме. Күпмедер өлешен концертның җырларга да чыгабыз. Мин әле тапшырында төшереп өлгәргә тиешем. Шуңа күрә мин сиңа уңышлар телим. Башта яхшы булсын. Иң әле уңышлар. Роза. Хөрмәтле минем яраткан тамашачыларым, Сертип кенә тапшыруы үзенең беренче бүлеген сезгә зур хезмәт куеп, зур теләк белән башлап җибәрде. Әйтергә кирәк, шушы мизгелләрдә безнең дә концертыбыз башланды, дусларым. Изге сәгатьтә хәерле ниятта барлык артистларыбызга уңышлар телибез, ә инде тамашачыларга күтәренке кәефләр теләп калабыз. Ой, безне менә шулай җылы каршы алды. Сез үзегез тойдыгызмы бүгенге җылылыкны? Бик кызык тамашачы. Бик шундай җылы гына, җылы. Киләбезме тагын яршаллыга? Киләбез. Бүген бит яңа концерт тап килдек, монда бик матур шундай яхшы концерт. Без инде шушында җитәкчеләребез булганда әле яршаллыгына түгел, Чиләбе кавалларына да, Екатеринбург шәһәренә дә, шулай Казан шәһәренә дә. Мәскәү. Әлбәттә, Мәскәү беренче урында тора инде безнең йөрергә, Алла бирсә, Аллаһ Тәгалә юлларын ачсын, безнең инде ниятләребез изге булсын, һәм инде проектларыбыз һаман да үсә барсын, шулай бит? Шулай, дөрес. Хөрмәтле дуслар, безнең инде Яршаллы шәһәрендә Туган тел телеканалы оештырган концертыбыз менә шушы матур кызлар төркеменең безнең Туган тел телеканалына багышлап, Зифа Панагаева иҗат иткән Туган тел гимны җыры белән башланып китте. Кызлар беренчеләрдән булып чыгыш ясадылар. Гомумән кызлар каушамадыгызмы, авыр булмадымы? Юк, без инде ул җырны күп концертларда башкардык. Без инде каушатмыйбыз. Бу җырны нәкъ безнең Зифа апа иҗат иткән бу җырны сезгә башкарырга кем тәкъдим итте? Сез үзегез, сезнең җитәкчеләрегез эзләп табып алдыгызмы? Ничек булды бу? Безне Казан бүлегеннән Миләүшә Пасибгатуллина башкарырга кушты. Һәм без аны рәхәтләнеп башкарабыз. Кызлар, сез бу җырның һәрбер сүзенең, һәрбер үтеренә хәтлек инде шулай ук тирән мәгънәсен аңлап, көчен аңлап, туган телебезне безнең халкыбыз сакласын, сөйләшсеннәр дип башкарасыздыр, шулай бит? Әйе. Туган телебез мең яшә. Яхшы. Ни өчен яхшы бүген сезнең хәлләрегез? Әйдәгез әле безгә сөйләп китегез әле. Ничек бар шулай? Мондый шундый матур концертлардан килгәч ничек күрмеше була инде. Күңелне менә ачып киттек. Туган тел телеканалы Чаллыга килә дигәч, сез гомумән билетлар ничә ай элек алып куйган идегез? Юк, где-то даже не помню. Күпме? Ну, бер-ике атна бардыр инде кызлар. Алганы без күңелле итеп алдык. Күңелне ачып, менә монда утырабыз залда. Авызыбызны ачып сезнең концертыгызны карап кызлар. Шул кадәр күңелле, шул кадәр әйбәт концерт, бик нык ошый, шул кадәр бөтенегезгә дә зур рәхмәт. Берсеннән берсе танатлы артистлар алып килгәнсез. Шул кадәр җанга рәхәтлек бирә инде. Менә шундый рәхәтләнеп тыңлап утырабыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Тагын килегез.
Хөрмәтле дуслар, безнең инде Туган тел телеканалының Яршалыдагы беренче концертында иң зауыклы, иң тәмле кунагы ул инде безнең якташыбыз Филус Кахиров. Сәлам, Филус. Сәлам. Беренчеләрдән булып, дисәк тә ягыш булмас, чыгыш ясадың син әйме? Ничек рәхәт икән ул беләсеңме? Менә башта ук беренче булып җырлыйсың да һәм Казанга юл тотасың. Теге кайбер кеше тартына бит. Юк, мин беренче булып җырламыйм. Миңа вакытында Зөһрә Шәрифуллина әйткән иде. Филус Менә миңа әйтмәде инде ул аны бүтәннәргә әйтте, менә карагыз, мин беренче булып җырладым да аның юбилеенда. Бөтенсе тарту, мин куркам дип әйтәм. Нәрсәсе бар инде аның шулык тамашачы әйтәм, шулык концерт, шулык җырым. Какая разница? Чыктым да, җырладым да, всё отлично. Һәм Зөһрә әйтте, менә концертның кайсы вакытында чыгу мөһим түгел, иң мөһиме сыйфатлы дәрәҗәдә әйбәт кенә халык барыбер яратып кабул итә ул. Фирус, әмнә син гомумән берәр тапкыр гомереңдә фонограмма җырлаган чакларың булдымы? Бер тапкыр булды, ул съемка иде. Съемка вакытында тамашачылар да утыра иде. Ярамый вживую җырларга әлдер. Әйтәм, чыктым, дөресен әйткәндә, чыгасым да килмәгән, һәм шунда мин булай да тирли торган кеше бит инде, әйме? Ул вакытта бер 15 тапкыр ныграк тирләдем мин. Менә булай дип басып тордым да, әйтәм, Алла ярдәм бирсен фонограмма җырлаучыларга дидем, менә шул. Шуннан бирле җырлаганым юк. Эстрада гомумән син яратып тыңлаган берәр җырчың бармы бүгенге көндә? Бар, күп. Мәсәлән? Юк, аның бер 3-сен әйтсәң, аның тагын 3-се, 6-сы үпкәләчәкләр шуңа күрә. Синең тамашачыларың, алар менә ничә яшьтәге тамашачы гомумән? Менә үзегез карагыз инде. Мәсәлән, 3 яшьлек баладан алып до бесконечности. Төрле буынга да күңелләренә хуш килер репертуарны төрләндерәсез. Төрләндерәм, концертта да шулай. Халык җырлары да бар, ретро җырлар да бар, бии торган җырлар да бар, теге эстрада җырлары да, классика да, бөтенесе дә бар. Безнең концертларда төрле тамашачыга үзе теләгән җырлар, әсәрләр яңгырап тора, шуңа күрә. Килегез Филусның концертына. Менә һәрбер кешегә мин телим, барып күрегез сез аның концертын. Сезгә аны барып күрергә кирәк, дуслар. Сез анда менә онытылмаслык хис кичерешләргә тулыланып кайтып китәчәксез алайса. Алай түгелдер, алай булыр дип уйламаган идем. Юк. Шуңа күрә мин шаккатым аның концертына барып. 100 тапкыр ишеткәнче бер тапкыр күрергә кирәк. Билет бар минем, бар билет алганым. Билет түгел, справка кирәк уже. Бу хатта артист арасында йөрергә. Нормальный кеше сәхнәдә йөрмәйдер. Кожвен диспансердан мен. Юк, лечебницадан, Аныкы беләм бар икәнен. Моныкы да бар. Желтый билет инде алар. Кирәк. Бу нәрсә бу? Исәнмесез, хәерле кичләр. Беренчән танытып китим әле, рөхсәт итегез әле. Бу безнең Туган тел телеканалының генераль директоры Вахитов Азат Гали Нурулы һәм инде Сара Садыкова концертлар залының баш сакчысы дип аңлыйм мин сезне, әйме, саумысыз? Исәнмесез, Мәүли булам, Мәүли. Сездә бик шат, әле кунак иттеләрме? Юк әле. Кая, ничек инде? Бәле шапчыгыга куяды. Инде бәле штанды. Концерт ошый, бөтенесе дә матур итеп җырлыйлар. Рәхмәт сезгә. Күреп китегез әле, дуслар, Айнур Галлямов чәчәк гөлләмәсе белән шундый күтәренке кәеф белән безнең инде сәхнәләрдән әйләнеп кайтты дисәм дә, ничек хәлләр гомумән, Айнур? Хәлләр әйбәт, ниһаять Сара Садыкова залында да чыгыш ясадым. Гомумән Чаллыда беренче тапкыр чыгыш ясыйм. Тукай районында концертлар куябыз. Менә хәзер дә без Тукай районында концерт куябыз. Әмма Чаллыда концерт куйган юк иде. Шуңа күрә Туган телгә аерым рәхмәт. Туган тел инде ул һәрвакыт яшь җырчыларны да, популяр көчле безнең җырчыларыбызны да һәрвакыт алар белән дус мөнәсәбәтләрен саклап, чакырып, хөрмәт итеп, санап, аңлап сезнең иҗатка омтылганыгызны, талантыгызны шулай гел берләштереп кенә тора бер мәйданда. Чынлап та бүген шундый данлыклы йолдызларыбызга чыгыш ясауың белән мин сине котлыйм, Айнур. Һәм Сара Садыкова концертлар залында аеруча бер җылылык бар диләр. Син шуны тойдыңмы? Халык бии башлагач, аны тоймыйча булмый, шулай бит. Рәхәтләнеп үзем дә чыгып биедем. Менә биегәндә сүзләр онытылмыймы ул, Айнур?
Yok, безнең һәр көн концерт, шуңа күрә онытып булмый. Безнең көн сайын концерт, оның сүзләре хәзер канда инде. Тын сулышка да ул аның тискәре йогынтысы юкмы бии җырлауның? Юк, без әзерләнәбез бит аның өчен. Һәм син үзең җырлыйсың. Сезон алдыннан әзерләнәбез, шуңа күрә тын кысылмый кебек инде, белмим, сизгән юк. Бәлки халык сизәдер аны микрофоннан. Ну, әйткән кеше булмады әле. Халык ул инде әлбәттә синең күңел турындагы иң энергетиканы сизә дип әйтәсем килә. Менә күңелеңдәге ихласлыкны, тамашачыга булган мөнәсәбәтеңне халыкны алда булмыйлар, барсын да сизә. Мин уйлыйм, синдә ихласлык, сафлык дип. Ну, әлбәттә, без Минусовкага фонограммага җырлаганыбыз юк. Менә хәзер 30 концерттан артыграк бу сезонда куйдык. Һәр вакыт үзебез җырлыйбыз, бар җырларны да. Без сине котлыйбыз янәдән Туган тел телеканалының шундый матур проектында Яр Чаллыдагы уңышлы чыгышың белән. Илшат Сафин әлегесе мизгелләрдә концертыбызны кыздыра. Биредә күреп торасыз, ул инде хәзер тамашачы янәшәсенә төште, рәхәтләндереп биергә өндий. Әлбәттә, инде безнең кызларыбыз, кайберәүләре торып күптән бии башладылар. Чөнки дәртле җырлар, дәртле энергетика. Гомумән, дусларым, без сезнең өчен проектларыбызга иң-иңнәрен генә сайлап артистларыбызны чакырабыз. Һәрбер буынга туры килердәй җырчыларны, аларның җырларын да сайлап сезгә сыйфатлы булсын дип тәкъдим итәбез. Рәхмәт Туган тел телеканалы бергә булганыгыз өчен. Хөрмәтле тамашачылар, Туган тел телеканалы үзенең матур тамашасын бүген Яр Чаллыда бүләк итә һәм инде әле шундый дәртле энергетика бүләк итте. Үзем күзәтеп киттем. Безнең инде җырчыбыз, яраткан җырчыбыз Илшат Сафин. Хәерле кичләр, Илшат. Хәерле матур кичләр. Хәерле матур кичләр. Безгә бик шатбыз. Без дә шатбыз. Төркемеңә дә менә субханалла дип торам. Шундый матур төстә костюмнар тиктергәнсез. Шундый менә сәхнәдә дә матур күренәсез. Әле тырышкансыз, тырышлыгың күренеп тора инде. Икенче җырыңда шулай ук төштең залга биетергә. Менә Илшат шушы контактны булдыртырга, элемтәне тамашачылар белән менә биемәгән халыкны торгызып биергә, үзеңә җырыңны да башкарга бер юлы. Кыен түгелме? Юк, әлбәттә бик җайлы. Яраткан тамашачылар һәрвакыт бергәләп җырлыйбыз, биебез. Мин бик яратмыйм теге бер урында гына утырып торган тамашачыны, теге без төшәм, алар белән кочаклашам, җырлыйм, бием. Менә шул вакытта миңа мин җырны шул вакытта биреп бетерә алам. И шулай вакытта миңа күңелрәк, рәхәтрәк. Бармы репертуарыңда шундый җырларың, менә биреп бетерә алмыйсың син аны? Тамашачыга 1000% белә. Бармы андый җырларың репертуарыңда очрыймы? Андый җырлар булгалый. Менә ул ничек беләсезме? Бер җыр бүген кергән может, иртәгә аны кертеп бетереп булмаска может. Ул концерттан тора, синең кайфыңнан тора. Менә шундый вакытлар була. Кайсы вакытта ныгышый, кайсы вакытта эшләп бетереп булмый. Шундый вакытлар. Эшләп бетерелмәгәндә син үзең өстендә нинди эшләр алып барасың? Мин үземнең концертымны куям да, һәм үземнең кырдан төшергән видеоны карыйм. Үземдә нинди минуслар бар, шуны яңадан төзәтеп эшлим. Төзәтеп була үзең ялгышлыкларны дип әйтәсем килә. Димәк, син шулай видеоларны карый аласың. Бар шундый артистлар үзләрен видеодан карага авыр аларга, димәк син тыңлап та булмый. Җырларны җырлыйбыз, җырларны яздырабыз һәм дә инде яздырганнан соң җырларны тыңлап йөрергә авыр. Әмма дә ләкин мин тыңлап йөри алмыйм. Но җырны яздырганнан соң тыңлыйбыз, тикшерәбез, калганнан соң инде башка артистларны тыңлап йөрибез. Шулай ук безнең артистларыбыз бит инде хәзер бик актив рәвештә социаль челтәрләр аша да тамашачылар белән аралаша. Синең социаль челтәрләреңә мин күз салам, һәм игътибар итәм. Син бик фильтр аркылы гына, яңа җырың чыкса шуны гына, синең турында тапшырудан өзек эшләсәләр, хәтта син шуның белән дә бүлешмисең бит, чукынчык дип әйтим әле үзен яратсам да. Юк. Менә нәрсәсе, сәбәпләре моның нәрсәдә? Бу бит инде менә сиңа әзер бүлекне эшлиләр кайсыр тапшыруда. Миннән генә түгел, шуны бүлешсәң, бу бит сиңа артык пиар, сине тагы да күбрәк тамашачы беләчәк диләр. Бу чикләүләр нәрсә белән бәйле? Юк, монда берни чикләү дә юк, моның бернинди сәбәбе дә юк. Мин үзем теге интернетка сөйләргә бик яратмыйм. Без бит инде ул социаль челтәр безнең эшне күрсәтү, калган безнең инде сөйләшү, аралашу әлбәттә безнең концертларда. Менә шулай якыннан күзгә күз карашып аралашу, җырлашу. Без күпчелек шул җырның
яңа җырны күрсәтеп, эшләгән эшләрне күрсәтеп, мин шуның өчен генә кулланам бүгенге көндә социаль челтәрне. Ну, әлбәттә, мин һәрбер язган тамашачыга җавабымны бирәм, алар белән аралашам, сөйләшәм. Син үзең утырасың. Үзем утырам. Белдегезме, дуслар? Ул үзе утыра. Ә инде калган серләрне без киләсе чыгарышларда әле Илшатны үзебезнең шушындый солянка концертларында күреп, үзенең шәхсән концертларына барып та сезгә ачырбыз. Шуңа күрә бездән аерылмагыз. Рәхмәт. Ирек абыйга бу инде хәзер Сара Садыкова залы үзенең йорты кебектер инде, шулай бит. Йорты кебек, чөнки мин шушы концерт залында эшлим. Безнең концертны оештыруга да сезнең көчегез күп салынды шикелле. Шуңа күрә рәхмәтләремне әйтим әле Ирек абый сезгә. Әйе, Аллага шөкер тырыштык, тырмаштык. Туган тел каналы өчен инде без җаныбызны бирәбез. Халык җыю өчен дә инде, чөнки менә мин бик шатмын. Уфадан менә Туган тел каналы безнең чаллыбызда килеп, чаллы тамашачыларына шундый зур бәйрәм концерт оештырганнар өчен инде мин менә ихлас күңелдән шатмын. Рәхмәт сезгә. Ничек уйлыйсыз, Ирек абый, менә оештыру мәсьәләләрен сез бит инде чын барлыкны күрдегез, әйбит. 2нче елга безнең өметләр бармы килеп карап тагын шушында концерт куярга? Ходай исәнлеккәне бирсә, әлбәттә, тырышабыз, тырнашабыз Алла бирсә. Туган тел каналы инде бу октябрь аенда гына килеп, азагы концерт булмасын Алла бирсә. Киләсе елларга да үзебезнең Ярчаллы шәһәрендә, сәхнәсендә менә Туган тел каналы артистлары белән бергәләшеп очрашырга Ходай насыйп итсен. Бик матур концерт, шундай бөтенесе дә яшьләр, шибәрләр, бик матурлар. Күңелле Туган тел каналы на высоте. Матурлар, мәгънәле җырлар, җырлаучылар, талантлы җырлаучылар, мәгънәле алып баручылар, бик мәгънәле Туган тел каналы. Без аны карыйбыз, бик яратабыз. Бер образыннан икенчесенә тиз генә кирип тә китә Алла. Шулай ук костюмнарын да тиз генә киеп өлгерергә дә тырыша. Мәш килә. Бүген Рөстәм Хасанов, чөнки Туган тел телеканалының Фәлән Ньюс тапшыруының бердән-бер алып баручысы бит. Хәерле кичләр, Рөстәм. Хәерле кич. Ниһаять без Чаллы шәһәрендә, Аллага шөкер, тамашачылар бик җылы кабул иттеләр. Ул йолдызлар монда шаугыр нәрсәдер обсуждать итә. Бик матур дуслар атмосферасы. Менә Рөстәм, син бүгендән берничә образга кирдең, әйме? Менә ничек уйлыйсың, кайсы образыңны тамашачы синең аеруча җылы кабул итте һәм сиңа да җиңел булды? Әле алай аерым әйтеп булмый. Нинди образга керсәк тә халык үз итә, якын итә. Без шуңа образларында халыктан алырга тырышабыз. Бик зур рәхмәт тамашачыга. Сәхнәдә әле безнең Туган тел телеканалы күзә күз карашып тапшыруның алып барышысы. Безнең бик яраткан, хөрмәткә сыйфланган Татарстан һәм башка республикалар халык артисты Зифа Нагаева үзенең искиткеч матур истәлекле җырын башкара, дуслары. Бик күңелле концерт, рәхмәт, бик зур. Күңел ачып кайтабыз рәхәтләнеп. Рәхмәт концерт өчен, бик шады. Туган тел каналы сезне тагы да концертлар белән көтеп калабыз.
тамашачылар, шушы мизгилләрдә Туган тел телеканалының Ярчаллы шәһәрендә уздырган тамашасының беренче бүлеге тамам. Димәк, инде сер дип кенә тапшыруда беренче бүлеген тамамлый һәм төгәл бер атнага гына сезнең белән сау булаша, исән имин булыгыз. Мин сезне һәрвакыт яратып тапшыруның авторы һәм алып баручысы Роза Хәйруллина мәхәббәт һәм җыр-моң теләп калам.